Hayırlı kez kadir dostlar, hedin barıgıdığına vakit kulasahında sirattағы mağuqtırgız, ağışlı iftarlikтерге бай сәйхетке сақырабыр. Вақыт куласаһы, ул хәтирәләр бақсаһы, рухәтебез аксаһы, ижад сире, бәхет тамгаһы, ардаклы шәхестәр алмышы, тормыш киссаһы. Бездән аерылмагыз, безнең менән бергә калыгыз. Hayırlı kez kadir dostlar, vaqt kulasağında yazmaçlar sılbırı, hem bizim bugünkü tapsırığımız birinci Başkır dirижері, Başkırsan'ın hem resepsörden atqanağın sanat işmekeri, Başkırsan'dan xalq artisi, Gaymettin Xayriddinoğlu Mutalev'tin yaқты ihtiligin arnala, hem bizim studiyala, onunla birge işlegen kollegaları, muzika bilgisleri, bildeli şəxslər. Hayırlı kez. Әлбетте, мына біздің тамашашысын әйтіп аңлатып өту мөһимдер. Кем ул дирижер, кем ул тылсымлы таяқты тотып оркестрынан идара етуші кеше. Гүн салат қылы. Хәдден бәрекейлік без керек бізге. Беләмме, Янис, мен менә 20 ел элек, 99 елда Гайнетдин Муталов турагында, менә уның 70 яшьлек юбилейына, уның туралы мәкалә язгайным. Һәм менә шул мәкаләне мин кем ул дирижер дигән һораудан башлайм да инде. Һез менә Бик дөрес һәм тус сорау. Әйе. Буга явапты мин булай дип язганмын. Музыканы яңгыратусымы? Композитор әсәренә тормыш биреп холыш өрүсемен. Шулай. Тагыла ул бөтә башкаручыларны үз кулында тотусы. Опера яки балет спектаклен итәкләүсе, яңа язылган музыканы ишетеп, уны интерпретациялаусы. Дирижерһыз оркестр була аламы? Юк. Әле 24 елда ук безнең илдә дирижерһыз оркестр оештырылып та, ул персимфанс дип атала. Унда ни тиклем шәп музыканттар булмаган, ул барыбер уңышсызлыкка осрай. Залда свет хуну менән дирижер ул минең аңлавымса сәхнә һәм зал араһында бердән бер тоташтырусы, бердән бер кеше спектакльдә җитәкләп алып барусы. Һәм әгәр дә сәхнәлә ниндәйдер уңышлыктар яки көтелмәгән хәлләр була икән, ана шул хәлләрне сисеп, артабан спектакльгә этәргес булусы. Һәм иң элек ул әлбәттә минем аңлавымса дирижер ул әлбәттә ниндәйдер техник моменттарга ла ул һәр музыкантка менә ул уйнау башлау моментын күрһәтергә тиеш. Яки Йырсыларга ла вступление тибез, ул йырлай башлау моментын күрһәтергә тиеш. Чөнки оркестрда һәр музыкант үзенең менә өлешен генә уйный торган, өлешен генә белә, хирәк музыкант бөтә партитураны тотыш белә. Шуңа күрә был осракта дирижерһыз булмай. Иң мөһиме дирижер ул композиторның идеяһын белеп, ана шул музыкаль әсәрне үзенсә яңгыратырга тиеш. Үзенсә ишетеп, онга ниндәйдер интерпретация бирергә тиеш. Шулай итеп, безнең бүгенге тапшыруыбыз Гайнетдин Xayriddinoğlu Mutalov, birinci Başkır dirижер дип әйттем. Шул тиклем язылмыш, илкис шәхес, ябай Башкорт авылы, ябай авыл малайы, Хәйбер районының Теш авылы һәм гаилә авырлыклар кисәбетендә зулым курбандары, алып Иркутск яшәйләр һәм моны уның моңга музыка булган ынтылышы. Кайдан килә икән был хәләт мөһүреме? Күктән төшкән асманмы? Моны кайдан килә? Шул хакта һезгә һөйләйинме, Зөлфия Аграм кызы? Һез бит яшьтәй беләһегез. Бына мин кайтканда ул әле Һез кайтагыз Мәскәүдән кайттым. Ул вакытта безнең баш дирижер була торган Нариман Гилязович Сабитов була торган. Шуннан ары киләсәктә хуңрак Гайнетдин агай үзе булды, баш дирижер булып китте. Ул беләгезме, кайткаста иң баштап үзеңнең туган ягыңа кайткас, үзеңнең башкорт агайы һинең менән эштәй дирижер. Саф башкортча сөйләшә.
саф башкортса һөйләшә, үзенә бүтә яктан да яле битә, уны тыңларга. Үзенчәлекле итеп алып китә һине. Репетиция вакытында менә һезгә күрһәтәм. Менә был Гайнетдин агай Муталов безнең замандаштар спектаклендә Хөсәен агай Әхмәтовтың Баязит Бикбай либреттоһына ошо репетиция вакытында без. Шуннан һуң ул репетиция вакытында ул ялгышуда була, тегеләй дә булай да аңлашмаусызлык та туарга мөмкин. Бөтәһендә ул үзенчәлекле итеп йомшак кына итеп алып китә. Сәхнәгә сыгаһың, конкретно тиеп атала, уже беләһең, уның менән как за каменной стеной тиеп атала бит инде үзенчәле. Ышаныслы булгас, яшь башкаручыларга бигрәк тә ошо ягы мактаулы. Ул кыскырып әйтмәй торгайны, матур итеп ялгышаһыңмы? Артык иде заниматься ит, пожалуйста, шулай тагы киләбез, тагы репетируем. И шулай итеп ул асын мәгънәһендә художественный руководитель, асын мәгънәһендә. Чөнки яшьтәргә әлеге вакытта безнекесе әйткәндә бөтен нәмәне лә сәйнәп бирә торгайны дигән формула. Шул тиклем мин уга зур рәхмәтлемен. Заманында ул куркытманы, ул куркыту дирижердан килә. Дирижер ул алып барусы. Бик шәп фикер әйттегез. Ул алып барусы. Һине алып барусы, һине күрһәтүсе. Дирижер һине үлтерергә может. Дирижер һине Кыткарга может, дирижер һине күтәрергә. Һәм бөтә урында да шулай. Менә ошо икенче фотоһүрәттең тарихы. Икенче һүрәтте безнең танышы ошо замандаштар спектаклендә премьеранан һуң без менә шулай бөтә артистлар сыктык, шулай иттереп, матур иттереп менә үзләштердек. Шулай ул кызганычка каршы ул монда юк, где-то алда, уны алып сыкмаганбыз сәхнәлә. Шуның өчен менә үзебездәгенә матур иттереп төшерделәр инде. Беренче тапкыр Магафурага Хисмәтуллин ярдаган партияһы Таһир Ураловтың ролен уйнаным. Ол язылган тенор өчен миңа үзгәрттеләр. Шуның өчен үзгәрттеләр баритон өчен. Мин анда Магафурагайдың элекке ярлаган ролендә А то, демәк, ул партия һеҙҙең өсөн
Түбән әйтелгән. Түбән әйтелгән. Мен моны Һеҙ өсөн белмәйм. асыш булды Асыш бүген. булды. Юк, мен аның баритоны икән. Икенче куелышта баритон өсөн яҙылғанын беләм, тик ни өсөн ул айтҡанын белмәйем. Марат ағай Исматуллин да қойды ол операны. Вот шундай бір эксперимент болды ол. Конечно, это была цель моей, вторая цель моей жизни – поставить оперу Салават Юлаев. Мне еще поручили готовить балет «Журавлиные песни» из Степанова. Конечно, все это спектакли, все это прослушивалось правительственной комиссией из Москвы. Отбирался репертуар для декады. Это очень серьезная была подготовка. Кроме того, я готовил программу с Нариманом Сабитом, симфоническую программу, которую мы должны были дирижировать Государственным оркестром Союза СССР. Вот в последнее время дирижировал Светланов. В то время главным дирижером был Константин Иванов. В Москве я дирижировал 3 раза оперу «Салават Юлаев». Дирижерлік хәрәтте қайдан келген екен ябай ауыл малайында, Башқұрт ауылында, Туғызка малайда, һеҙ уны аралашҡанһығыҙ, уның тураһында күләмле мәҡәлә яҙғанһығыҙ. Һөйләнеме шул хаҡта? Ул хаҡта һөйләмән, ул хаҡта мин үҙем бик күп уйландым. Сөнки ул башҡорт, төпкөл башҡорт ауылында тыуып үҫкән икән, ул оркестр яңғырашын нисек инде үҙ иткән, нисек уға ҡыйын булманы икән, ул нисек мөмкин инде тип мин бик күп уйландым. Сөнки беләһегеҙме, оркестрға етәкселек итеү өсөн, менә мин Фарит Фатихович үҙемдең фекеремде әйтәм, бәлки риза булмаҫағыҙ. Итер өсөн симфоник оркестрҙы бәләкәйҙән ишетергә кәрәк. Сөнки ул күп тауышлы Европа музыкаһы, ул күп тауышлылыҡ. Ә башҡорт халыҡ музыкаһы ул бер тауышлылыҡ. Әммә мында бер момент бар. 7 йәшенән алып Ғәйнетдин Маталов Бүребай ауылында үҫкән. Хайбулла районында Бүребай ауылында. Бүребай ауылы ул саф башҡорт ауылы түгел, унда рустар күп, ул шахтерский поселок теләр. Һәм унда заманына күрә бик һәйбәт клуб булған. Ул клубта тынлы оркестр булған. Ана шул клубта иҫке торбаны табып, ул теге Шаман теләйінде. этләнә торғас тип үҙе һөйләүенсә торбанан өн сығарыу ул бик ҡыйын эш, шулаймы? Һәм ул көслө һәм саф өндәр сығарыуға өлгәшә. Был бер. Икенсенән, ана шул тынлы оркестрда уйнау, артабан 15 йәшендә Свердловскийда музыкаль училищеға флейтист, тәүҙә торбасы, шунан флейтист булып уҡырға инеү. Ә иң мөһиме ана шул Свердловскийда, ул 45-46 йылдарда Свердловскийда 1 йыл йәшәй, уҡый, һәм ана шунда Эфрос дигән кеше бөтә ҡалаға билдәле рояльдарҙың настройщигы, көйләүсеһе, уны филармонияһының симфоник оркестрына практикант итеп урынлаштыра, һәм шунда ул оркестрда ултырып практикант булараҡ. Ул музыканттарға ноталар таратып бирә, шунан тағы нимә эшләй. Нәмәләрен, шунда ваҡ-төйәк эштәрҙе эшләй һәм шул симфоник оркестрда эстән өйрәнә. Һәр инструменттың мөмкинселектәрен, милли түгел, классик репертуарҙы һәм иң мөһиме ул оркестрға заманына күрә бик данлыҡлы дирижер Марк Израилевич Паверман етәкселек итә. Ана шул Павермандың эшләгәнен күҙәтә һәм ана уның эшләгәнен күҙәтеп, унда үҙе һөйләү буйынса ана шул берәй заман ана шул дирижерлык пульты артына баҫыу теләге тыуа. Шуға күрә ул бер яҡтан күрәһең таланттыр. Икенсе яҡтан шарттар, бер-береһенә эйәреп, нисектер эйәреп бара, нисектер уға музыкант булып китеүгә, ул бит тәүҙә торбасы, шунан флейтасы лыҡҡа уҡый. Ә барыбер Өфөгә ҡайтып, мында музыкаль тәрбиәләнеүселәр гимназияһын бөтөп, Мәскәүгә ул инде дирижерлык специальності буйынса уҡырға ебәрелә. Шуға күрә мин уйлайым, мында инде бөтә нәмәнең дә бергә уҡмашып тап килеүелер.
Ул үзенең туган көнен, туган елын да белмәй. Ул вакытта шундай заманда. Шунысы ул һөйләгәндә елап күзләрен яшь килә торганы. Шул вакытта ул Бүребайда, мин уйлыйм, билдәле инде ул дөрес әйтте, үдешмәгәр түгәргә йөреп, актив катнашып, бәлки анда булгандыр, ниндәйдер оркестр хәмәкте ул бит анда булган производство, һәм ниндәйдер ул вакытта күп таралган менә тын оркестрдар инде шул булдырылган инде. Шунысы ул сораклар рәвештә генә ничектер музыкага килү сакмаган. Һәм ул менә актив катнашып, һәм менә трубала ул бит Свердловск музыка училищесына инү өчен кирәк ниндәйдер әзерлек. Шунысын ул кабул ителә һәм шул ук вакытта аны флейта күсерүдәре, флейт инструменты ул бит икенче труба, мәсәлән, баритонмы, тромбонмы, ул валторнымы, ул тынлы әйтәләр медный инструментлар инде. Бunda флейта инде ул икенчерәк анда тавыш сыгаруда. Һәм менә 46-нчы ел ул кайта килә Өфөгә. Өфе музыкага хәрби музыка тәрбияләү мәктәбенә. Был мәктәптәр 1940 ел Сталинның приказы буенча Суворовский училищелар менән бер рәттә булдырыла. Улар бөтәһе 11 мәктәп була. Шуларның бере Өфөлә. Ул вакыт авыр вакыт, аслык вакыты. Һәм менә шунда укырга килү инүе үзе бер бәхет була. Инде ничек ул Роберт ничек бу дирижер булып китте. Менә мин әйтеп үтәйм дә, мин дә аның юлын кабатланым. Мин 11 яшьтән Өфе ул вакытта инде республика музыка тәрбияләү мәктәп-интернатына укырга индем, труба классы буенча инде. Кем ул дирижер? Ул беренчедән ул җитәкче. Менә бар бит режиссерлар бит, бу монда ул яхшы белергә тиеш бөтен инструментларда, һәр бер инструмент уйнай белергә, или белергә аның диапазоннарын, аның үзенчәлекләрен. Һәр инструментты ишетергә тиеш. Һәм оркестрда уйнаган, ул ансамбльдә уйнап өйрәнеп, ул инструменталарны яхшы белә инде. Һәм икенче тагын бер мәгълүмат 47 ел, 2 ел укыгас, ул Мәскәүдәге хәрби дирижерлар институтына укырга инә. Қолын түшіріп, хекіріп кете тұрғайыны қолаша, хекіріп. Алар хәрби дирижердар шулай өйрәттеләр икән. Ну да. Хекіріп кетергә тиеш қол. Беренче доля, жан мен гайндән агым әйтәм, беренче долян кайда булды? Әйтәм, шуты күрмәй калам. Мин атка чыккан вакытта әйтәм, кала мин алдарак булып сыгам. Костаты аны дип бездә аны шулай кәсме шулай хекергәс, шулай туктагас кул. Шул беренче не икән. Беренче доля, әйе. Нашан кулына өйрәнүе авыр булды шул яктан. Потому что оннан башка андай дирижер сораткан булманы. Подожди. Гайндин агайдың машул хәрби дирижерлык манерага әйткәнен, машул хикереп торгандан әзрәк бит йырсларды га бик не кыйынсылык бирә. Кстати, мен ана шуны Ну, ризалыктан түгел ул. Аны аңлап бетермәйбез. Ул йөрәнгән шундый аның манераһы шулай. Бу технология. Юк, бу турыда мин һәммән Юк, мин һинән алып әйтмәйм. Юк, Һине калай түгел. Юк, алай түгел. Һине калай түгел. Һикемнәкә положено атка төшә. Ул тамашага мөһим түгел. Менә Гайдин агайдан әгәр дә бу турыда һөйләшеп китсәк, конечно, без кирәк киттек инде. Мин бит аны бер сакны күрдем, ишеттем авылда, төпкөл авылда, яңа Саран Карбада авылында радиола Гайдин Халидинов. Мин ярата торгайным классик музыкага. Шунда һәр вакыт башкорт опера балет театрында, яңа төрле опералар. Бу опера симфоник оркестр, концерт оркестры менә. Һәр вакыт язмалар, опера театр. Элек бит булманы, FM 1, FM 100 күп булманы. Бер радио. Анда бүтән программалар, балалар өчен классик музыка, ул тәрбияләү өчен бик ул мөһим. Бүген көндә бит күп ниндәй генә музыка яңгырамай, кеше нитә алмай истибар кылган. Кеше Гержат Муттаровтың радиосы. Шуның монда укырга килгәс, республика музыка тәрбияләү мәктәбе-интернатына мин күрдем, анда бер такталда фотографиялар. Безнең тегеней данлыклы безнең укучылар бар, тамамлаган инде. Шунда Гайнин Мутал башкорт опера балет театрының дирижеры. Шундан мин беренче күрдем. Шунда безнең ярты елда укыманык, бездә алып бардылар опера балет театрына, Батша, Кәләшә, Царская невеста, Римская операны. Шунда мин бер сапка күрдем. Һәм артабада мин күп ана карап, спектакль карап, миңа кызык булды. Һәр вакыт ничек аның бик йомшак кына инде. Ул һәр вакыт струнный группага инде күрһәтергә ничек бигрәк йомшак. Дирижерский жест, дирижер инде шул хәрәкәт тора үз фазынан. Замах,
взмах и отражение. Тынлы оркестрга итәкселек итү һәм симфоник оркестрга итәкселек итү ике башка нәмә. Унда аерма беренсенән ана шул ишараларда, жестларда, икенчесенән репертуар төрлесе. Әйткәндәй, менә Гайнетдин Муталовка килгәндә, ул хәрби дирижерлар институтында укый һәм уның укытучысы Григорий Арнольдович Столяров дигән бик данлыклы дирижер була. Менә Григорий Арнольдович Столяров Гайнетдин Муталов Өфөгә кайткас, тынлы оркестр менән генә сикләнмәйсә, симфоник оркестрга ла дирижерлык итүен шунда ук аңлай. Һәм менә Муталов үзе миңа һөйләй торгайны. Он мне все время говорил: вернешься в Уфу, Гайнетдин, все равно будешь дирижировать симфоническим оркестром, дип әйтә торгайны ти. Һәм шуңа күрә миңа төрле марштардан, вальстардан, мазуркалардан тыш, төрле менә классик юнәлештә биргә маташты дип, менә үткән операларда, балеттар, симфониялар әсәрләрен һанап сыккайны. Гайнетдин агай үзе шәкерсе булгандай, шул ысынап дөресме? Анаһын Ишкәнегез булдымы, юкмы? Ишкән булманы. Мин аның менән институтта эшләй башладым. Беренче 70-нче елда килдем институтка укырга. Ул 70-нче елдан дирижер булып сәнгать институтында. Шунда бер Онегин партияһында аның менән мин йырланым. Регалеттаны, фәлән төкән, һәм Пугачев партияһын Салават Юлаевта аның менән без уже диплом спектаклендә, әйтеп театрда спектакль итеп үткәрдек. Вот. Әйтәм килә, ул табигатьтән йомшак кеше, кешене рәнҗитә торган кеше түгел. Ул бик яхшы гадәт ул һәрбер кешегә. Чөнки менә дигән дирижер булырга может. Әдәрәк алама кеше булһа, аның бөтен яхшы дирижер иткәне юкка сыга. Ул андый кеше булманы. Ул йомшак кеше булды. Гел кешегә яхшылыкка теләп, матур итеп безне өйрәтте. Матур итеп безне вокал ягында замечаниялар нидәре булды аның. Кәңәштәре, музыкаль ягынан да булды. Аның бик күп кенә файда алдым. Аның менән аның ярты эшен ул яктан Инна Евгеньевна Русакова аның хатыны. Алар пианино концертмейстер. Менә дигән тоже йомшак кына, матур гына хатын. Аның менән бик күп партияларда мин әзерләнәм. Беренче килгәс менә театрга килгәс беренче минем опера булды Фауст, анда мин Валентин йырланым. Вот шундала Русакова менән күп елдар мин аңа Инна Евгеньевнага мин аңа шул хәтлем рәхмәтле. Ул да шул ирелә алар гел файдалы шундый замечаниялар, нидәр безгә пожеланиялар да әйтеп тора торганнар кешелек яктан. Шуның өчен менә калган итәлектә шундый яхшы аларга караш калды.
Гайндинагайды рәнҗиткән кешеләрне дә күрдем мин театрда. Ирсылар да кая бер наглый ирсылар булды. Артемий Фома кеше. Ол прямо ниде собранияланы бөтен халык алдында унижайта торгайны. Ниде Гайндинагайды. Ол да булды. Артемий Михаил Артемий. Шул хаттым бер тенор бар иде беден. Шул хаттым мин рәнҗитә торгайны. Эй күңелгә бер дә ятманы инде шул ни. Ол не заслуживал андай отношения үзенә. А ол аны турала профессионал түгел, әнеме түгел тип, нитеп кәметергә тырышып аны, как дирижер итеп, башкорт дирижерын. Бүтән менә башкорт операларын аның менен йырланым. Уңышлы итеп эшләнек. Бернинди дә замечание юк ал яктан. Единственное, шул әйтәм дә, әдрәк кенә жестлар кая вакытта аңлашылмай торгайны. Чөнки особенно ритмичный нидәрдә карап ебәреп, кая вакытта буталып кителә торгайны. Шуның соң күбрәк адак мин уже нитеп кулак менән музыканы шулай итеп кына. Основной әйтәм гелә, уңышлы эшләнек, аның менән мин аңа рәхмәтле, мин аңа мин карашым аңа якты. Хатынына ла аңала. Иннеген биде ул исән. Ул биде күрәлер шуга белән күпсәгән барлыгынан да аулы хатылайбыз. Мөмкин булса, концертмейстердар бик күп түгел ул. Шулай да менә Рафсович әйтеп китте инде. Аның репертуарында һиккәндән ашу спектакль булды. Аларның күптәре менә безнең фондта язмалар бар. Видео балетлары спектакль күп ие. Шуның өчен ул күрһәтә ул югары профессиональ дирижер булды инде. Мен беренче операм булды, Пиковая дама. Шунда Гайнага килеп, Фатиханы биреп, менә Раил Фазылович йырланы, бик матур йырланы, Томский партияны мен әлһәман кылымы яңгырап тора, Казанга каршы Елецкий шул кыйын. Шул вакыттан ул инде Казанга каршы тагын әйтәм килә, Гайнин агайды 60 яшендә ул беренче гомумән дөньяла булмаган хәл аны пенсияга озаттылар. Менә ул бик рәнҗеп китте. Мин әйтәм килә, мин Гайнин агайдан шәкерте. Аның Фатиханы алып, туган якка ул минем шул эшләвемне күреп, шундай миңа бәхет иде. Аның баһаларын, ишетү, теләкләрен, шуның өчен менә шундай мин шул авылдан сыккан кеше сын кеше булды инде ул. Ябай кеше. Менә ябайдыкта кешенең тазалыгы ябайдыкта. Ябай ихласлыкта, ябайдыкта тазалык кешенең күңелдән тазалыгы. Менә уның туган ел үден гомердә алып мин булай дип бер дә башын әйтеп бермәне. Ирсларга ла, барыгына ла бик яхшы карашы булды. Бүтән безгә лә совет бирә торган бик әйтмәгез. Өйдәге маһайып китмәгез, шулай булай булып китмәгез. Тәрбияле булыгыз, шул хәтлем эскәни булыгыз дип. Бүтән яктан да өйрәтте ул. Музыкаль яктан да, тормыш яктан да, булай биләшкәндә лә бик матур кеше булды инде. Дирижерлар да бит диктаторлар диләр. Юк. Интеллигент, кешелекле булды. Эстәге профессионал югары. Интеллигентнес булган. Югары профессионал һәр вакыт. Коллеги, бер не моментта төшеп калмасын яңылыштан. Уның 2 улы бар бит. 2 ул үстерде ул. Аның бер улы педиатр Айрат Гайнетдин улы Муталов. Bir zaman мен әйтәм дә, bir zaman мен әйтәм, кызым бәлки вакытында сирләп китте. Өйгә сакырам педиатрда инде шылтыратып сакырам. Безгә килеп керә, кем беләһегезме, Муталовтың улы. Охшаганмы уга? Охшаган. Шуннан ары һуң кызым бәләкәй бит әле. Температура, беләһегез, не буду расширяться дигәндәй, шул тиклем ягымлы, шул тиклем, шуннан һуң ул сыгып киткәс, шун бөтенләй сирләмәгән кебек, кызым басты да йөгерә башлады. Шуннан ары һуң мин әйтәм, бына бит, мин әйтәм, балам, был безнең главный баш дирижерыбызның улы була. Әсәй, шулай мин нишләп мине уга йырламаным һуң ди. Шулай итеп бына минең ассоциация нимә дип атала? Нимә оягында осқанында да ошо. Бына шуга әйтәм, уның гаиләһендә бына ошындайын хәл
Біздің оның икенсе ғайләһе оперный театр. Бізде үзігінің балалары көк бізге қарап бізде тәрбиеләну. Біте яққанда мына Раил әйту бойынса, һәм бітәһінде. Біте яқтан да тәрбиесі болды ол. Йырсылардың қадірін хақын біле тұрғайны, хақын. Мына бұл йырсы, шындай, аның халтуры насар йырсыларды бек яратып бітмей тұрғайны. Бәрібір аларға уважение хайығайны ол қаттым. Яқшы йырсыларды ол көре біле тұрғайны. Мына ол бек етәксе үшін, дирижер үшін бек яқшы сифат. Сүнки ондай кіші театрға яқшы профессионаларды, яқшы ерсіларды, яқшы музыканттарды. Қадірге тұрмыста көрәбі түрлісі бола екен ол. Түрлісі бола. Ғадет әйтілер бітті, мұна 50 еш дирижерісін ол малай ұсырығына тебетінде. Еркісірісіларға да шылай өқтейдер. Олар 70 ештәгіне олар... Мұна Евгений Муравинский 70 ешті әлі yok. Отырып қан дирижерлығы етебетінде, әмі оның әр ымишарығы көз қарашы бойынса бұна оркестр ойнай шыды бар. Шылай бітінде Евгений Муравинский отырып қана дирижерлығы ете. Мына башак келе тұрғайны, тоже олығына кішейіне. Ол вақытта. Бұны Карлосына несек қойды ол? Юрий Тимиркановқа конечно. Юрий Хатович Тимирканов. Дмитриевқа, әйтейік, соның мұна әлі Федосеев. Клаудия Аббадо. Ол яшына текілім яттан білді бүтәхенді қатырдан, һәм шул текілім, шул Димон дебеттілер, Деспот, Караян, Георг фон Караян шылай өтінді. Әмәнес қалмаға бұна. Орыстары қайы бір кішілер айта, незаменимых людей нет в нейверіштен. Хата көтер. Мен айтерінім yok. Әр бір кішінің өдінің бар, хақы бар. Кімдің хақы юғарырақ бұла, кімдіңдір хақы ақтарақ бұла. Түбәнірек бұла. Түбәнірек, ертала бұларға мұр. Совершенно дұрыс түгіл бұл, изрешение түгіл. Шылайда Ғайнеттен Хайреттен ұлының ұзын яратқан мұна композитор, опера, симфоника әсәрі бар неме. Мұна ол бітін баласағында қарай трафик фильм бітінде. Йоган Штраус, Зур Вальс деген. Он тапқы қарай бітінде, он тапқыр. Хамшыл фильмді қарай, шыл Евгений Муравинский баласағында Светланов қарай, шыл Караян. Бұна Нұрғизі әм. Штраус оның тұрмышында мен қалға бір айырым бір зур ұрын алып тұра. Бір иған естігінде Голубы Дунайды, ол бітінде өсіз артық дұржылығы тәбетінде, өсіз бір тапқыр қатта. Есігіде ма шыл қай? Өде айтырам шыл тұрылар айлағай. Айтайын еме, мана кімдерді құрмет ярата? Мен білмеймін, мен Хилашуын мана біздің. Еміне 12 декабрда біздің бұлды Салават Юлаев операға арналған айнылғайнат, опера балет театрында туған жылда арналған. Раил Салаватович Терланығыдан да Рензор Терланығы да ебек оңышылай матыр өтті. Мен де жорлық. Шүректерге керек. Ең яратқан опера болды Салават Юлаев. Шуны айтайын. Ол хатта өзінің бірінші малайына, балағына Салават деп есім башты. Шул Салават Юлаев хақында. Қызланыс қаршыз, өткен ұлы Мәскеуде вафат болды, талантлы. Әйінді мені әдәйті Айрат Ғайнин ұлы. Ол медицина фәндері докторы, профессор, білдәлі Рәсейде. Ол бітінде планетар кемелдегі музыкант бітінде, дирижер бітінде, өзілі ойнаған бітінде ұрбалла, флейтала, әмірейтілер бітінде оркестрді тұрбамына флейта я бейкілікке көтәрі, көкке көтәрі, я қара біті.
һәрбер кешегә талант Аллаһ Тәгаләнән бирелгән Аллаһ Тәгалә генә белә, кемгә күпме биргән. Заһира гайдыны яратты. Шуннан Муртазинның давылын куйдык монда, мин анда Волгинда йырланым. Шуннан менә тагыла нидән Хөсәйн ага Әхмәтовның операларында итеп ул яхшы музыканы яратты. Күпте белгән, күпте аңлаган, тыңлаган. Яхшы музыка булһа, һәрбер нормаль кеше ярата инде ул. Ул да шулайрак булды. Мин әйтернем, дөрес әйтегез, Рафиз улы. Дирижердің бұлай несінде айырылса яраткан әсәре юк, оперлар юк. Ул бөтен оперларга едди қарап, әдірләп, аларды яратып эшләргә тиеш. Нисеңдә әгәр дә ул нисекте ситләтә, опера алай дирижер була алмый инде ул. Һәм менә шул Рафиз Фазыловичның әйткән дәлилләп, ул менә ысынлыкта ул вакытта бик күп башка оперлар, Агыйдел тулкындары, Давыл, Замандаштар, Кодаса, бер кабанга гашык уты, Кара йөзләр Заимовтың, Халил Заимовтың инде, Саңра Якмулла, Саңра Турнай, ул күп башкара торган. Шулай ук мин исемдә аның менә бер елның операларын ул вакытта күп куела торган ул ситил операларын. Менә кайдан килгән икән, кемгә нинди профессия дигәнен аны менә һәрбер кеше шулай итеп әйтә бит. Нигә? Менә минем дә теләгем, мин 10 классты бетердем дә теләк туды. Шул барырга, йырсыга барырга дип. Йырсылыкка. Теләкте кем һала? Аллаһ Тәгалә һала. Аллаһ Тәгалә кемгә нинди профессия барыбызга ядып куйган. Мин аны опера йырсы булырым дип уйлаганмын, что ли. Мин гомердә аны уйламаным. Мине Аллаһ Тәгалә алып килеп, Өфөгә алып килеп, укытып, йырсы итте. Күктән килгән асман бер хөрмәтле. Күктән килә, бөтен менә шу профессиялар күктән килә. Аллаһ Тәгалә ядып куйган барыбызга. Кем нинди менән профессияман нитә? Кем дворник була, кем космонавт була, кем барыгыла ядылган. Мин буга шуны үтә алам. Мин мәсәлән китапларда мәктәптә укыган сакта ядырга хыяллана торганым. Ул кайдан тугандыр, мин аңлата алмыйм. Шуңа күрә бәлки Раил Фәйзович әйткәне дөрестер. Дөрес. Мин нимә дип әйтергә, өстәргә теләйм. Менә Башкорт милли опера репертуарын Гайнетдин Муталов турында сыкканда айрым үтә әйтергә кирәктер. Бәлки бул туралы айрым тапшыру да эшләргә мөмкиндер. Чөнки Гайнетдин Муталов менә ошо репертуарны булдыруда бигрәк тә күп көч салды. Хатта мин әйтер идем, ул булмаһа, ул Сыңрау Турнасы Латулаевдар. Бәлки булыр иде әлбәттә ул спектакльләр, әмма менә классик яңгырашты уларга ана шул Гайнетдин Муталов бирде. Чөнки хәзер менә мин һеҙгә төрле юлларда опера театрында эшләгән дирижерлар фамилияһын укып сыкһам, үзегез һәгымта яһагыз. Мин әйтергә теләйм, килгән дирижерлар безнең башкорт музыкаһын нисек тоемлай да, нисек буны яңгыраталар. Гайнетдин Муталов ул беренче башкорт дирижеры тинегез, бик дөрес әйттегез. Һәм ошо һүзгә минеңсә төшенергә генә кирәк. Менә һеҙҙең бик асыл фекерәттегеҙ миңә ҡалһа, һәм кире һорау уйнаны туа. Бына бүгүнкү көндә бармы ул башҡорт дирижер мәктәбе? Бына әйтәйек, икенсе дирижер Фәрит Идрисов булһын теймә. Һәм һәр ваҡыт бына айрым сазур ғорур мәтлеге алға киләм. Милеті бойынса Осетин Валерий Абисалович Гергиев. Шул текелем үстереп үҙенең Осетин балаларын. Тимур Зангиев, Вундеркинд. 12 яшьтә дөньяға бөтә дирижер оркестрман дирижерлык итте. Сухиев, Таган Сухиев, әйбәт менә. Тедах Хедиев. 14 яшында бөтә Веналла, Америкала, Италияла ул дирижерлык итте. Сейчас с самого начала кларнет, все-таки тему начинайте, во-первых, на пиано, тише намного, и крещендо делайте не сразу, сильно, и потом на одном уровне держать, а постепенно его делать. Сейчас сначала. Беҙҙең егеттәр ҡайҙа? Әлбиттә бар, Рошан Яҡупов ҡайтты, Укын Сенаевский даимә, Камил Абдуллин ҡайтты, Рөстәм Сөлейманов, Юрий Хатович Тимирканов оркестрында уйнаны, беренсе скрипкасы булып. Бына бөгөн бармы бына ошо быуындарҙың күсәгерешлеге һәм милли
операны, милли балетты аңлап дирижер иткән безнең милли мәктәп. Фәрит Фатихович. Жоқ. Беләһегезме? Менә һез әйтеп үттегез, менә бездә эшләп киткән дирижерлар, алар югары профессионал кимәлдә эшләгән дирижерлар, алар әмма инде аңлайсыз, безнең бит бар үзенчәлекле, ул нимәдән тора дирижерларның эше, менә мәсәлән башкорт оперларында. Алар тора дөрес темпларда һәм фразаны ничек анда язалар. Мәсәлән, менә без эшләгәндә, нинди генә партия эшләмәй, башкорт оперларыннан менә миңа шундый бәхет иде, Урал исләрен, Акмулланы, Салават-Юлаев, Кахым түрәне, Казан каршы бүген бер генә торып калды опера Салават-Юлаев, Казан каршы. Менә Радис Фазилович белән эшләбез класста. Без ничек торам вис аңлашла. Мин менә һәдең белән дәйтләргә Фәрит туры Фатихович, килде. бүлдереп әйтәм көйтендә. Әйтәм хәзерге менә идеология юк. Әйе. Идеология юк. Бәрәбер нисек кенә тиһәк тә советтар заманында безнең милли кадрдар дип тә әйтә торганнар, милли опералар булһын, милли шундый эшләр булһын дип тордылар бит. Опера сәхнәһенә ул 77 кешегә сыгырга ярдәм итә. Нисек? Вокальный нәмә бүлектә госэкзамендар оперный подготовка буенча опера театрының сәхнәһендә үтә торганы. Шуңа күрә Рәйләгә һезнең дә сыгышыгызды мин хәтерләйм. Ул чыктырлаганда. Ул 72 елы була. Әлбәттә, мин ул сакта мәктәптә укып йөргәнем, шуңа мин 9 ел 78 мин мәктәптә 79-да бетәм. Мәктәптә ул мин бөтен нәмәгә, бөтен ярминкаларга, бөтен конкурсларга йөри торганым. Һезнең менән Хамит Ишбулдин тәмамлана. Салават Ердан. Шуннан һуң хәр ханай башлаһам инде хәр бөтен данлыклы йырсыларыбызны исемләп әйтергә кирәк. Һәм Талов менән институтта бергә эшләгәс, мин еш кына күзәтә торгайным, ул үзенең менә опера классында креслоһында ултырып, таяқсаһыз гына дирижерлык итеп студентларга теге яки был партияны ипләп кенә көйләй торгайны. Ул партияларны ул яттан белә ине, бөтәһе уның репертуарында 80-дән ашу спектакль булды. Шуңа күрә ул нотага бер нәмәгә карамайса көйләп күрһәтә һәм нисек интонировать итәргә кирәк икәнен аңлата ине. Шуңа күрә мин буга шаһид. Шуңа күрә, әгәр дә ул опера театрында дирижер булһа, безнең сәнгать институтында ул педагог булды, опера классы буенча профессор булды. Ана дирижер әгәр дә мәгәр эснән баһалар йырлап тормаһа, ул йырсы йырлаганда ул ярдәм итә, шул йырлап тора бит, йырлап. Аңа менә нисек удобно йырлап тора ул үзе бит, эстән генә. Йырсыга ла уңайлы. Кеше менә йырламаган кеше совсем бөтенләй йырламаган дирижерларда күрдек бит. Алар үзенең темпын алалар, анда тын да алып өлгереп булмай. Үтәлә китә музыка. Платонов. Шулай була торгайны. Платонов булды. Әйтәм килә, дәүләт тарафынан Хайдин улының эшен баһалау, югары баһалау булды. Ул Кызыл байрак ордены бит наградаланды һәм почет билдәһе ордена шулай ук. Менә бүгенге көндә Казан каршы безнең андай менә солистларыбыз шундай орденга бирелгән дирижер шулай ук юк менә.
Мына оның исемен мәңгелештіру, ойын сайын дейіштер алып барыла. Өнәс қана мына бір китап сығамы, бір білішмәмі, немелер бар. Ой, Проекттар немелер ма, бар деп мен концерттар әйтә ма? алмайм. Мин мына мәсәлән уның әле 70 яшьлек юбилейна әле уның туралы зур гына мәкалә язгайным. Ватандаштар бастырдылар уны, тик аны бик ике тапкырга кыскартып бастырдылар. Менә ошо 90 яшенә бәлки берәй буклет сыгармастар микән дип өметләнеп мин текстымды биргәйнем театрга, сыгарманылар. Шуңа күрә нимәлер эшләнә дип мин әйтә алмайм. Хәзер 100 еллагын көтәргә туры килер микән? Аяныз. Шундай гына уй туа. Қызғаныс қаршылай, мына біздің теоретик факультеті бітелер, Бөтәләр, әмма башкорт музыкаһы менән булышырга теләмәйләр. Калкынучылар юк. Уятмайлар, менә біздің бит дирижерлар, йырсылар, солистлар бар бит. Алар күпме менә хезмәт итеп Материал. именно Зәфира Агнам кызы Раил Фазыл олар бит мен беләм аларның хезмәтләрен ничек азазын ничек бирелеп эшләгәннәр гомерен бит алар гомерләрдән арнаган булды эшкә. Намаслы эшләгән кешеләр. Намаслы эшләгән, бирелеп Нөрне тугры. намаслы Шәхестәр. Гайнетдин Муталов заманында Өфөгә килгән бөтә данлыклы йырсылар менән ишеткән. Мин хәтта уларның бер нисәһен мин опера театрына еш йөри торгайным. Студент сактала, мәктәптә укыганда ла шуга. Мәсәлән, Булат Минҗылкиевты мин ишеттем, Евгений Мирошниченконы ишеттем, Мария Биешу, Александр Ведерников зур театр солисты. Бер һүз менән генә әйткәндә, Гайнетдин Муталов ул әлбәттә башкорт сәнгатендә үзе бер эпоха. Дәвр. Йохан. Дәвр. 20 Булаттың икенче яртыһынан алып, менә эшләгән кеше инде. 50 еллар башында сәнгатькә килеп, ана шул Мәскәүдәге декадага әзерлек барган сакта, ана шул тулкында башка сәнгатына килеп инал, һәм менә 21 Булатка тиклем эшләйем хәзерләнеп. Шуңа күрә Гайнетдин Муталов ул үзенә күрә бер шәхес.